Лилия Нуриева Явыз малай. Бүген мине кабаттан елатты явыз малай. Чәчтән тартты, йолыкты, колакны борды. Ай-яй, орышты тәрбияче, ярамый энем алай дусларны кыерсыту бер дә килешми болай. Инде ничәнче тапкыр елата шул малай. Бүген эшләмим диде, янә оныта бугай. Ә хәйләсен соңыннан әйтеп салды ул үзе. Мине шаткан булган, яратып кына тарткан. Җиктереп палат казанга туп-туры киттем карап, Шартлау атларына күсел суккалап та торткалап. Сау бул инде, хур бахил бул, И минем туган җилем, мин болай шулай әйтәм дип, төрле уй кылган җилем, бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тол сәкел, җитте Казанга барыбыз да бит Казан. Әнием куаныр. Өй эшләре бигрәк тә күп, һич кенә буш чагым. Чү, кычкырып сөйләшмәгез, йоклаганда курчагым. Ә мин кибеткә барырмын, идәнне дә ярмын. Әниемнең кайтуына чәй кайнатып куярмын. Йорт эшләрен бетерергә Курчагым да уяныр, минем кызым уңган дип, әнием дә куаныр. Тылсымлы сүзләр. Иртән әни уята, кызым дип хәерле иртә. Шул тылсымлы сүз мине көне буе саклап йөртә. Әби бакчага озата, кызым дип хәерле юл. Әбием изге күңелле, гел хәерле була ул. Бакчага килеп кергәч тә, телимен хәерле көн. Әллә шуңа әйбәт кенә хәерле уза бу көн. Кичне әти каршы ала, кызым дип, хәерле кич. Бергәләшеп уйнаганда, хәерле уза кич бик. Гап-гади инде сүзләре, котлаулы түгел һич ни, әмма хәерле итәләр иртәнне, көнне, кичне. Мин шундый сүзләр беләм, син дә беләсең микән? Хәерле көн, хәерле юл, тылсымлы сүзләр икән. Зоопаркта бер вакытны әтием алып барды шәһәргә. Зоопаркта күрдек без бүреләр, төлкеләр дә. Читлектәге арыслан йөрми инде кулларга. Китә алмый моннан ул туган иле тауларга. Лачын салган канатын, сузды һаман иреккә. Мансур күзен төбәгән биеккә, зәңгәр күккә. Маймылга конфет биреп, ничә көтеп киттек тә, кызганып йөрим хәзер, яшәү читен читлектә. Мин әтине яратам. Әтиемнең йолдызы мин. Ул миңа шулай дәшә. Тәмле конфет, чикләвек, уенчык алып кайта. Кулымнан тотып әтием илтән бакчага илтә. Үзенең эше беткәч, авылга килеп җитә. Кичен әкият укыйбыз. Әтием белән бергә. Бик яратам әтиемне. Алдыннан төшмим бер дә. Ренат Харис йокы керде күземә. Йокы керде күземә, тынгы бирми үземә. Ачтыра да яптыра, тик утырам аптырап. Аннан керде авырга, карашын бу явырга. Ачтыра да яптыра, тик утырам аптырап. Таңым бер тапкыр кергәч, мин йокыны алдадым. Авызымны яптым да киргә чыгармадым. Бигрәк яхшы иткәнмен, йоклаганмын, киткәнмен. Безнең авыл бик матур. Урман якын булганга, су буендагы тауларга сандугачлар кунганга. Безнең урман бик матур. Өйләр якты булганга, һәр көн саен тәрәзәләргә кояш нуры кунганга. Безнең өйдә бик матур. Матур ул мин булганга. Ә мин нигә матур соң? Матур җирдә туганга. Тәрәзәне ачып шулай мин елмаеп торам да, йөгереп чыгам урамга, матур җирдә уйнарга. Фәнис Яруллин, Минем әбием шәп тә. Ни тотса, шуны булдыра. Минем әбием шәп тә. Аның эшләгән эшләрен бетерә алмам, сөйләп тә. Төймәне өздереп кайтсам, тагып бирә шалт кына. Галстугымны югалтсам, табып бирә ялт кына. Дәфтәрләрне, китапларны тикшереп карап тора. Ертылган битләре булса, тота да ябыштыра. Тәмле сыйлар белән дә ул гел мине сыйлап тора. Мин таратып ташлый торам, әбикәй җыйнап тора. Күңелләре күтәрелә, бер ертыкны ямаса. Минем өчен мәктәпкә дә барыр иде, яраса. Килсә берәрсе мәктәпкә, онытып кирәк китабын, уйлыймын шунда эчемнән, әбисе юк. Мөгаен. Муса Җәлил сәгать, сәгать суга даң-даң, хәбәр бирә таңнан. Мәктәпкә барырга 15 минут калган, сикереп торды Марат, күрәшләр харап, тагын соңга калган, шул юлга карап. Сәгать йөри келт-келт, тиз мәктәпкә кит, Кит, Марат аңа эндәшә, тукта мине көт, көт. Сәгать җырлый зиң-зиң, мин бит туктый белмим, моннан ары зиң-зиң, миңа карап йөр син. Гадел Кутуй, Туган ил. И туган ил, и матур ил, Калдың бездән еракта. Калсаң да бездән еракта, Күңелдә син һәр чакта. Суың тәмле, кырың ямьле, Шифалы һаваларың. Сугышларда дан казанды Синең батыр улларың. Искә төшә җәйге таңнар. Рәхәт иде ул чаклар. Бүген дә әле янадыр күк, без кабызган учаклар. Искә төшә бәйрәмнәрең, табыннарың, казларың. Бер карауда гашыйк иткән зифа буйлы кызларың. И данлы ил, и шанлы ил, син минем туган илем. Киткән чак Та эчкән суың тәме авызда минем. Безне озаткан сукмакларны капламасын үләннәр. Яз кайтмасак, көз кайтырбыз, сез китегез, сөйгәннәр. Роберт Миннуллин күршеләрнең бакчасы. Күршеләрнең бакчасына менә син дә карап тор. Керә дә китә безнең туп. Инде ничә кабаттыр. Аннары шул туп артыннан керергә туры килә. Кача поса, кача поса, йөрергә туры килә. Шунда тупны эзләгәндә алма күреп аласың. Бер икесен кесәңә дә саласың. Алмалары гына булсын, салыр урын табарсың. Ә анда алма җитәрлек. Аларны кем санасын? Ә бакча ә алмага керү начар эш. Үзебез дә беләбез. Шуңа да алмага түгел, Без тупка дип керәбез. Ә бакчада ул алмалар коелалар тып та тып. Нигәдер нәкъ шул бакчага ияләште безнең туп. Чаян тубы кара. Әни, мин елмаеп сөйли алмыйм, чөнки минем авызым эшли. Баштан? Ну, ну, син бит Тукта да тукта. Юк. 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 Тагын бер тапкыр, әни. Кая? Әни булдымы? Булсың иң шәп баба.